إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән. Безнең өчен иң кадерле, иң хәерле, безнең өчен иң якын Аллаһның мәхлугы булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ вальтанзур нафсум ма каддамат лигад ваттақуллаһ инналлаһа хабирун бима таъмалун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Һәм һәр бер җан иясе үзенең иртәгәсе көне өчен, ягъни Раббысы каршына кайтып басасы, җавап тотасы көне өчен нинди гамәл, нинди эшләр әзерләгәнен карасын диде. Ваттақуллаһ, тақва булсын һәм белсен, Аллаһ сезнең кылган һәр бер эшегездән хәбәрдар, ул аны белеп, күреп тора диде. Динебез ислам, ул бийек дин. Аллаһның дине һәр кемгә үзенең лайыклы урынын билгели. Һәр кемнең хакларын куя һәм ул хакларны саклый. Сабыйларга мәрхәмәт, өлкән буынга хөрмәт күрсәтә. Авырлыкка тарганга ярдәм кулы суза. Юмартлык күрсәтүче мал-мөлкәт иясенә шөкер итә. Сөйкле пәйгамбәребез рәнҗетелгән кешегә дә, кешене рәнҗетүчегә дә ярдәм ит дигәч, кешеләр аннан, кешеләрне рәнҗетүчегә ничек ярдәм итик? Аның хакын ничек бирик дигәч, аңа насихат кылыгыз һәм явызлыгыннан туктатыгыз дигән. Динебез ислам күтәрә торган, булдыра һәм саклый торган иң зур хакларның берсе. Адәм баласында булырга тиешле иң бөек әхлакый сыйфатларның берсе синнән күбрәк яшәгән, синнән өлкән булган шал чәч иясенә ихтирам күрсәтүдер. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга загыйф бер сабый хәлендә китерә. Әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның рәхим шәфкатендә үстереп, безне бәлагатькә ирештерә, көч-куәт бирә. Ләкин соңыннан кемгә Аллаһ гомер язса, адәм баласы яңадан загыйфлеккә, ягъни картлыкка кайта. Аллаһ Тәгалә әйтте Рум сүрәсендә: "Аллаһуллази халакакум мин даъф." Аллаһ сезне загыйфлектән бар кылды. ثم جعل من بعد ضعف قوة. Соңыннан шушы загыйфлектән соң сезгә көч-куәт бирде. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا. Соңыннан сез көч-куәткә ирешкәннән соң яңадан сезне загыйфлеккә төшерде һәм шал чәч бирде. Шал чәч ягъни картлык бирде. Яхлуку ма яша. Аллаһ нәрсә теләсә шуны юктан бар итә.
Ва хуал галимул кадир. Аллах һәр бер нәрсәне белүче һәм аның кыдрәте һәр нәрсәгәдер җитәдер. Әйе, Адәм баласы гомере буе тырышлык куйды. Маңгай тирен түкте, нәрсәдер тизеде, нәрсәдер ясады, кәсеп кылды, үзенең гаиләсенә, үзенең туганнарына, яшәгән җиренә, ватанына күпме хезмәт итте. Көннәрдән бер көнне шушы ир затының ыжгырып торган көчләре какшап китте. Дөрләп торган гайрәт ялкыны сүнде. Күпме ирләр олыгайган көннәрен ни кызганыч ялгызлыкта, дүрт дивар стена арасында үткәрәләр. Күпме хатын кызлар, күпме аналар авырлык белән ничә баласын тудыра, аларны тәрбия кыла, күпме түзә, сабыр итә, тилмереп үстерә, күпме хатыннар ничә еллар үзләренең газиз ирләренә хезмәт итә. Соңыннан шул ханым, шул әби авылда, үзенең өенең тәрәс төбендә, шәһәрдә яшәүче балалары кайтмасмы дип, ялгызлыкта көтеп утыра. Сөйкле Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям сабыйларыбызга мәрхәмәтле булмаган, өлкәннәребезгә хөрмәт күрсәтмәгән кеше ул бездән түгел диде. Ул безнең кеше түгел диде. Урысча әйткәндә, это не наш человек диде. Әгәр дә мөселман ислам байрагын күтәреп, башына яулык түбәтәй киеп, сакалын җиткереп, мөселман исемен йөртеп, намазын укып та, әгәр дә ул үзеннән зәгыйф, слабый булган сабыйларга карата мәрхәмәтле булмаса, әгәр дә ул шал чәч иясе, инде гомер михнәте белән чәчләре, сакаллары агарган бабайга, яулык япкан әбигә карата мәрхәмәт күрсәт, ихтирам күрсәтмәсә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Ул безнең кеше түгел диде. Ул камил иманлы, камил динле мөселман була алмый диде. Ул бездән түгел диде. Бу сөйкле Пәйгамбәребезнең безгә булган бик зур кисәтүедер, җәмәгать. Алла сакласын. Һәм Аллаһның илчесе аның өлкән буынга булган мөгамәләсе, җәмәгать, безнең өчен зур үрнәк, безнең өчен зур чыннан да үлге булды. Аллаһның илчесе Мәдинәдә беренче мәртәбә шушы ислам җәмгыятен төзеп, көч-куәт туплап, соңыннан беләбез Мәккәгә кайтты. Зур җитәкче булып, гаскәр белән, бөек дәрәҗә һәм көч белән, һәм ул Мәккәгә килгәч, аның каршына килеп, аңа бәйгать бирделәр. Иман китерделәр. Һәм шулар арасыннан Әбу Бәкр радиллаһу анһу, сөйкле Пәйгамбәребезнең иң якын сахабасы, әтисен җитәкләп, аның әтисе инде олыгайган иде. Аның аяклары, буыннары зәгыйфләнгән иде, ләкин шуңа карамастан аны Пәйгамбәрнең каршына җитәкләп көч-хәл белән китерде. Ягъни авырлыктан олыгайганнан. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям абыйның өлкән яшьтә һәм бабайның көч-хәл белән килүен күреп нәрсә диде? Әгәр дә әтиеңне идә калдырган булсаң, мин үзем дә аның янына бара ала идем бит диде. Ягъни, миңа әйтсәң, мин олы әтиеңә үзем килә идем иенә дип, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям аңа булган хөрмәтен күрсәтте. Көч-куәт биргәннән соң зәгыйфлеккә төшерәм диде. Ягъни, олыгайтам диде. Кешенең җәмәгать еш кына, безнең табигатыбыз шулай төзелгән. Адәм баласының яши олыгайып, аның буыннары да таушала, аның әгъзалары да таушала, көчсезләнә, зәгыйфләнә. Ләкин кешенең тәне белән бергә җәмәгать күңеле дә таушала. Аның җаны да таушала. Бездә инде нервлары да бетә дип әйтәләр. Һәм менә җәмәгать шуңа күрә дә өлкән кеше ул дөньяга яшьләр кебек карамый.
Кай вакыт без яшьләр бер колактан кертеп, тиз генә икенче колактан чыгарып җибәрә һәм оныта торган әйберне, җәмәгать ул әйбергә еш кына өлкән кешенең хәтере кала. Шуңа күрә без, әле мин үземне дә 40 яшьтә генә яшь дип ирим, без җәмәгать, ир урталары, яшьләр безнең белән бергә, biz өлкән буын белән мугамәлә төзегәндә, үзебезнең табигатыбызга карап төзергә ярамый. Без ишетмәгәнне алар ишетә. Без күрмәгәнне алар күрә. Әйтәләр бит, олыгайган сайын кешенең күзе начарлана, ләкин ул күбрәк күрә ди. Колагы начарлана ди, катылана, ул күбрәк ишетә ди. Шуңа күрә аларның табигаты башка. Кай вакыт яшь кеше өлкән кешегә, авылдагы бабасына, апасына, түтиенә, башкасына бер кичкенә генә дип уйлаганча игътибарсызлык күрсәтә, аны оныта. Ярар инде нәрсәсе бар ди. Тегенең хәтере кала. Кай вакыт җәмәгать без өлкән буынга бер кичкенә генә яхшылык эшлибез. 5 минуттан онытабыз. Ул шул кадәр кичкенә иде. Ул аны атналар буе, айлар буе шуны уйлап, шуны исенә төшереп, синең өчен изге дуа кыла. Шуңа күрә biz белергә тиеш, тән белән бергә күңел дә таушала. Әйе җәмәгать. Һәм моңа мин хәтта бер хадис, бик кызык, бик гыйбрәтле бер хадис китерәсем килә, бу Имам Бухари, Имам Муслим җыентыкларында килә. Бу хадисне безгә Мисвар ибн Махрама җиткерә. Мисвар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сахабасы әйтә, аның әтисе Махрама була, Махрама исемле. Бер вакыт сөйкле Пәйгамбәрбезгә закат маллары китергәч, киемнәр була ди, ул шул киемнәрне тарата ди. Тегесенә җибәрә, бусына җибәрә, минем әтигә кием эләкми ди. Махрама ишетә бит инде, күршесе дә нәрсәдер киеп карый тегендә мактана, бусы да Махрамага кием эләкми ди. Шуннан соң бабайның күңеле кала, һәм улына әйтә, улым ди, әйдә мине җитәкләп ди, Аллаһның илчесенең өенә барабыз ди. Хәзер ди, будем разбираться ди. Шуннан соң инде ул яшь булса үзе барган булыр иде, шулай бит. Мин ди әтиемне җитәкләп Аллаһның илчесенең өенә киттек ди. Һәм аның ишек төбенә килгәч ди, әтием инде шулай, аның тавышы каты була, бәлки колагы ишетмәгәндер, шулай бит. Бәлки табигаты шундый булгандыр, ул улына әйтә, улым ди, бар кер Аллаһның илчесе чыксын монда ди. Чыксын монда ди. Ул бит инде лекеге өйләр Пәйгамбәрбез вакытында шатыр булган, шатер, анда звукоизоляция юк. Пәйгамбәрбез бөтенләй ишетеп тора. Һәм аңлый хәл нәрсәдә. Шуннан соң мин әтиемне тыңлап кирдем ди, я Расулаллаһ, анда сине әтием чакыра дип әйттем ди. Аллаһның илчесе ди, инде чыкканда ук әтигә эләкмәгән киемнәрне күтәреп чыкты ди. Шуннан соң Махраманы күргәч тә, моны без сиңа калдырган идек, буларны сиңа калдырган идек дип, аңа шушы киемнәрне сызды ди. Шуннан соң ул бит инде ачу белән килгән иде. Нигә син миңа бирмәдең дип, каты тавыш белән әйткән иде. Шуннан соң әтием киемнәрне карап торды да, Махрама бик риза синнән дип әйтте ди. Шулай иттереп Аллаһның илчесе бабайга чыгып әйтмәде, бар насыйбың шулдыр инде, кайтып кит дип. Мин синнән лаеклырак кешеләргә дә бирдем димәде. Ул күрде өлкән кешенең ризасызлыгын. Ул күрде Пәйгамбәрбезнең булуы белән өлкән кешенең риза булмавын. Шуңа күрә нәрсә? Киемне күтәреп чыгу гына түгел, моны мин сиңа калдырган идем, менә монсын. Менә бу сиңа иде дип күтәреп аңа тапшырды да, Махрама бик риза булып, шатланып кайтып китте. Шуңа күрә җәмәгать яшьләргә өлкән кешеләрнең халәтләрен аңлап, кайчак кына, кайчак юк кына гамәл белән дә хәтерләрен калдырудан сакланырга кирәк. Хәтта җәмәгать исламда ата-ана, илче, Пәйгамбәрбез хакыннан соң Аллаһы Тәгалә, аның илчесе һәм шушы ике хактан соң килә торган ата-ана хакы да. Менә шын ата-ана хакы кайчан башлана? Алар олыгайгач башлана. Алар олыгайгач башлана, чөнки әти, әни баланы җитәкләп садикка алып барганда, җитәкләп алып кайтканда машинага утыртып,
аның күн сайын ыштанын, күлмәген жуып, утюклап кидертеп торганда, аны мәктәпкә илтеп, мәктәптәге проблемаларын хәл итеп, сыйыр суеп, институтка кертеп, институт бетертеп, матур итеп, аңа туйлар үткәреп, аны тормышка бастырганда, әтиәнене ничек зурламыйсың инде? Аларсыз булмый бит. Ләкин җәмәгать, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Исра сүрәсенең 23-нче аятын яңадан укыгыз әле. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр ди, аларның берсе ди, яки ау килаһума, яки икесе дә картлыкка ирешсәләр ди. Менә кайчан синең әтиең, әниең картайса ди, әти, әни картайгач, алар үзләре сабый балага әйләнә. Алар күп сөйләшә башлый. Алар сине сүгә башлый. Кай вакыт кирәкмәгән бәлки урында әрли башлый, сине ырыша башлый, үпкәли башлыйлар әти-әнигә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә әтиең, әниең ди картайсалар ди, картлыкка ирешсәләр, фәлә тaqul лаһума уфти. Менә шул вакытта аларга уф дип әйтә күрмә ди. Уф дип әйтә күрмә ди. Әти-әни сәламәт булганда, рәхәтләнеп сиңа акчасын биреп, туйлар үткәреп, квартираларыңны зурайтырга, машинаңны яңартырга ярдәм кулы сузып торганда, ничек әти-әнигә уф дип әйтәсең? Ләкин җәмәгать, Аллаһ нәрсә ди? Кайчан алар олыгаялар ди. Булды. Алар сиңа акча бирә алмый хәзер. Булды, алар хәзер сине кимсеткән, кыерсыткан, обижать иткән кешене барып кыйнап кайта алмый. Синең проблемаларың алар хәл итә алмый, алар үзләре проблемага әйләнә башлый. Аны карарга кирәк. Төнен йоклый алмыйсың, чөнки әтиеңне, әниеңне карап чыктың. Эштән китергә туры килде, чөнки авылда авырып ята, аның барып хәлен белергә кирәк. Даруга акча күпме китте, күзенә операция ясаттың, башкасына китте, тигесенә, бусына, әле сүгә дә сүгә һаман әти. Аллаһ нәрсә ди? Авызыңнан уф дигән сүз дә чыга күрмәсен менә шунда ди. Менә шунда чыга ул җәмәгать уф. Түгел анда сине җитәкләп тормышын алып барганда. Шуңа күрә әти, әни хакын мин үтимме дип сорасагыз үзегезгә. Җәмәгать, менә шушы аятка кайтыгыз. Ата-анаң әле сабыйга әйләндеме? Чынлыклап әти, әни хакын үтәү һәм аның тәмен белү өчен әти-әнинең олыгаюы кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кабатлап әйтте, хурлык булсын диде, позор диде. Хурлык булсын диде. Шуннан соң сорадылар, кемгә хурлык, кемгә позор булсын? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ата-анасының картлыгын күреп тә җәннәткә кирмәгән кешегә хурлык булсын диде. Карагыз, картлыгын күреп, әти, әни 40 яшьтә үлеп китә икән, син аның картлыгын күрмәдең. Син аның кырында булмадың, төне буе саклап чыкмадың. Соңгы акчаларыңны хатыныңнан, балаңнан тартып алып, әтиеңә, әниеңә илтеп операция ясатмадың. Менә шуңа күрә нәрсә ди? Ата-анасының картлыгына ирешеп тә җәннәткә кирә алмаган кешегә хурлык булсын ди. Чөнки картайган әти, әни янында булу ул сине җәннәтле итә. Аларның аяк астында җәннәттер. Һәм җәмәгать шуны әйтергә кирәк, шал чәчнең хәтта мөселман булуы да шарт түгел. Мөселман булу да шарт түгел. Моңа дәлил Гомар ибн Хаттаб халифа булганда, ул бит инде халифа, президент кебек, аның иле бар, илнең конституциясе бар, халифалыкта. Урамнан барганда бер бабайны күрә, бер абый, яһуди була ул. Кулын сузып хайыр сорашып утыра. Шуннан соң Гомарның йөрәге түзми, моның дәүләтендә кемдер хайыр сораша. Димәк, нәрсәдер булган. Аның кырына килә дә, нәрсә ди? Минем күзем күргән синең халәтеңә сине нәрсә китерде ди. Ягъни мин сине күрәм шушы түбән хәлдә ди. Нәрсә сине бу хәлгә төшерде ди? Шуннан соң карагыз җәмәгать, Гомарны без кай вакыт шундый усал кебек, каты кебек беләбез. Бер кашында Гомарга дөресен әйтергә беркем дә курыкмады. Чөнки белделәр Гомар гадел иде. Шуннан соң бабай әйтә, Гомар ди, мин инде бик картайдым ди. Ә син ди, мин синең дәүләтеңдә яшәр өчен миннән җизия аласың ди. Ягъни башка дин кешеләре ислам дәүләтендә яшәгәндә специальный налог түләделәр, җизия. Яшь чакта мин аны эшләп түли идем ди. Ә хәзер минем хәлем юк ди. Шуңа күрә син куйган налогны ди,
түләр өчен мин хәер сорашып утырырга мәҗбүр ди. Карагыз, дөресен әйтә. Шуннан Гомәр аның йөрәге тетрәнә шушы хәлгә. Ул шушы Яһуди бабайны торгызып алып кайта өенә, аңа ризык, акча бирә һәм указ чыгара. Өлкән шушы кешеләрдән җизия алмаска дип әйтәләр. Һәм нәрсә ди? Без ди бу кешегә карата инсафлык кылмадык ди. Biz бит аның яшьлеген ашадык ди. Картаймыш көнендә ташлап киттек ди. Ягъни яшьлеген ашадык дигән сүз, без аннан сыктык бит ди. Налогын алдык ди яшь чагында ди. Хәзер олыгайгач ул эшли алмый. Ул вакытта пенсия юк иде. Эшли алмый һәм налогын сорый нәрсә? Без аны бер үзен ташлап киттек ди. Һәм нәрсә эшли? Налогтан освобождать. Менә шуңа күрә җәмәгать хәтта мөселман кешесе булмаса да. Бәлки ул әби утырадыр, аның яулыгы да юктыр бәлки. Бәлки ул утырадыр, тәмәкесен тартыптыр, ләкин ул барыбер синең өчен өлкән кеше һәм син аңа хөрмәтеңне, ихтирамыңны күрсәтергә тиеш. Һәм сүземнең ахырында җәмәгать шал чәч ияләренә дә әйтәсем килә шуны. Исламның шәшәк аткан заманнарында сахаба табигиннар яшәгәндә, Имам Ахмад, Имам Шафиғи, Имам Малик, Абу Ханифа хәзрәтләре яшәгән бәрәкәтле заманнарда галимнәребез әйтәләр, әгәр дә иргә 40 яшь тулса, Коръән-и Кәримдә әйтә бит, пока не достигнет зрелости и не достигнет 40 лет ди. Ир кешегә 40 яшь тулса ди, ул үзенең бөтен тормышын нәрсә пересматривал. Тормышын үзгәртә иде ди. Һәм бик күп вакытын мәчеткә, намазга, гыйбадәткә бирә башлый иде ди. Ягъни дөнья куудан ул әкрен генә ахиреткә бурлайды ди. Без бит әле 40та яши генә башлыйбыз җәмәгать. Без әйтәбез 40ка кадәр әле мин дөньяны кумаганмын икән, мин хәзер куа башлыйм дибез. Димәк, әзрәк акчаны күрә, бераз гына аякка баса, дуслар күбәя. Безнең дөнья куу 40тан соң башлана. Инде алар 40та пересматривали многие ценности. Бүген җәмәгать без күрәбез, кеше 50дә дә дөнья куа. 60та да куа, 70 суга, шүл буйлап чабып барган эт, тирләгән, хәлсезләнгән, теле чыккан. Менә шуның кебек бүген өлкән буыннан бик күпләре туктый алмый, һаман дөнья куа. Һаман моннан бәреп чыга. Аллаһ Таала монда әйтә, булды инде җитте сиңа ди, менә монда бит проблемаң ди. Тормышта бу бәла чыга. Оныклар белән килеп чыга. Һаман туктый алмый. Инде утыр намазлыгыңа. Инде ал кулыңа дисвеңне. Аллаһ сиңа күпме гомер бирде, ничә көн ураза тотканың бар. Аллаһ сине күпме яшатты, күпме нигъмәттә ездерде. Синең һәрбер көнең һаман гынах капчыгын тутыруга сарыф ителә. Аллаһ каршына ничек кайтырсың, нәрсә дип җавап бирәсең. Шуңа күрә һәрбер кеше менә бу сорауларны үзенә куярга тиеш. Һәм яшьләребез, ир урталары Аллаһыдан әгәр дә безгә олыгайырга, картлык көннәренә ирешергә насыйп итсә, Раббым безгә хәерле картлык бирсә иде. Бүгенге көнебезне, сау-сәламәт чагыбызны изге эшләргә сарыф итеп, күбрәк гыйлем алып, инде Раббым Аллаһка гыйбадәт кылып, гыйбадәт белән, иман белән үз хузурына кайтарса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.